Достар, ниһаят менә беренче сериясе артист тормышы дигән видеоблогның һәм кыскача гына әйтеп үтәм, менә бу атна бик шундый теге русча әйтмеши насыщенный булды, төрле мәҗлесләргә без бардык. Гөлназның туган көненә бардык, Ознакайга, Сәләткә, балалар янына. Аннан соң мин бардым, чыгыш ясадым, Дом Роналда, Макдоналддан да хәйрия концерты булды. Ну, вообще, в общем, атна шундый плодотворный булды. Яңа җырда яздык. Шул процессны да күрергә булачак. Ну, вообще... Ну, безнең, кстати, в плане атна саен яңа җыр яздырырга. И атна саен шул видео белән бергә выкладывать итәргә, И сезнең берәр ни пожеланияларыгыз булса, теләкләрегез булса, шигырьләрегез булса, берәр ни көйләрегез булса, безгә җибәрегез. С удовольствием сезнең белән эшләп карыйбыз. Так что... Вот, сниму, да, сегодня какое число? Давай, Рамиль. Менә Рамиля карагыз. Какое число? Сегодня 2 июля. Вот, я вешу 76 килограмм. Через месяц буду весить 68. 68, да. Буду. А если нет? А если нет, то? Я тухлая сосиска. Пришли мы, значит, играть в волейбол. Гөлназның туган көнендә. Верон, здорово! Привет! Это нападающий команды песчаные тюлени Верон Веронкович. Да, это я. Привет. Привет! Ты покажешь нам свой купальник? Какой купальник? Давай, девчонки, пожелайте что-нибудь Гульназ, пока ее нету. Мужчину желаю. Мужчину желаешь? Да. А у тебя уже есть, да? Да. Неинтересно, Альбина? Что, на самом деле, самое главное, это, наверное, мужчина и Спасибо, женское Альбина. благополучие. Все, да, что пожелаешь на день рождения? Чтобы телефон не пялился вечно, а то она... Уже в телефоне Да она сидит. постоянно, это вообще прям... Здорово, пацаны! Здорово. Едем в Ознакаево, рахатланып бия итәргә. Рамиль, нәрсәң дә Ознакайда? Ознакай, бездә көч, бездә мой. Анда сәләт, балалар, әйдәмәннәр. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде. Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде. Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Здорово, кума. Знаем изобретение 70-х годов СССР. Короче, в 50-е придумали движок, который ездит на воде. Разделяет водород и кислород. Двигатель подает водород. Мен просто видеолар күп карыйм. Бер көнне шундый видео карадым. Резко уснул ты. Без килдек Сәләт Ознакайга. Балалар янына. Бер бала чыкты безнең янга. Странно снимаешь. Не бала. Ты вот так в сторону смотришь. Ты, сука, рот закрой. Менә мондай күл, монда GoPro-ны батырга була состына. GoPro-ны. Тут вообще ночью рыба прыгает. А чё? Да порыбачим здесь. А это балаклар? Это балаклар? Да, балаклава. Нет, Бокалар. Ловить, отпускать, Смотри, ловить, и вон отпускать. тоже хорошо. А у тебя кармак есть, что ли? Менә моңардан ясыйбызда. Все, киттек. Нәрсә монда? Монда безнең Сәләт Ознакай балалар белән очрашу була бүген. Балаларга, ну, алар белән күрешеп, сөйләшеп. Рассказать, что такое хорошо, что такое плохо. Yok, рассказать, что такое хорошо, рассказать, что это плохо. Что? Рассказать, что хорошо это плохо, а плохо это хорошо. Иногда. Рамиль, лестница дон тише. Офигенный оператор. А через сколько секунд сможешь? За сколько минут? Рекорд. Ну, за две. Да ладно. Он за две, да, за две собирает. Я все равно потом видео ускорю, не переживай. Скажем, что ты за 2 минуты сделал, все нормально. Шарлатан, по-моему.
Рәхмәт. Вакыт бетте. Бер көн шулай үтеп китте. Отрежь кусочек? Да, уж кусочек отрежу, батюшка. Да. Пока. Төт. Ой, Mortal Kombat. Чё, Ой, блин. Это будет слишком татарча. Тулмый шеф, наоборот. Менікі ол. Тиги. Менікі бурамид. 3 сахары менә монда. Мин салдым. Бу менікі. Айнур, отвечаю. Ол сенікі. Придурок. Альбина кунакта. Hello. Оша утыра безне дразнитте. It's me. Мин барам менә Дом Рональда Макдоналдга. Анда бүген булачак хәйрия концерты. Как тебя зовут? Камиль. Давайте все вместе дружно на камеру помашем руками. Вау! Башта мен үзем интервью алып алам Алсудан. Достар, менә минем янымда Вастрал Супазлыева, Татар эстрадасының танылган җырчысы, алып баручы Чаптыр Ире югалы бүген кайда микән? Алсу менә һәр кешегә шундый сорау бирәм мин, менә артист тормышы ниндирәк була ул, менә ничек дип уйлыйсың син менә? Ничек булсын инде. Ул һаманда движение, һаманда каяда булса тауга менгән кебек, тырышып, тырмашып, синең янда эле тагын кемнәрдер. Менә шулайрак инде. Тормышта шулай инде. Всё, ну да инде. Ну, артист тормышы рәхәт әйбит. Шуймысың а? Ну, авырлыгы да бар инде үзенә күрә. Бай гына булмый. Һәр нәрсәгә тырышлык кирәк, талант. Иң мөһиме тырышлык кирәк. Ну да. Гөлфия апа сүзләр җибәргән менә. Әйме Айнур? Әйе. Кая күрсәт әле? Кая Айнур? Күрсәт әле. Нинди сүзләр җибәргән микән? Ха карыйбыз инде. Айнур мен апага күрсәтми. Карап торсаң аңа, сулы шаңга капа, сиреп йөрәк яна, яна, яна. Барлык егетләрдә йөгерә артыңнан, синсең шундый яна. Мин, короче, просто пока сделал, примерно, короче. Типа, синсең шундый каян, каян, откуда такие сюнки? Ну, прям вообще получается прикольно, короче. Мен сүзләр белән утырам. В общем, придумали припев, наконец-таки дошли. Җитмеш егет арасыннан сайланма син алай, татар егете ярата белә. Ай-ай, ай-ай.
arabızdan saylanmasın alay Tatlar yigit yarata bile ay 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 70 yigit arasından saylanmasın alay Tatar yigit yarata bile ay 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 Bizning arabızdan saylanmasın alay Tatar yigit yarata bile ay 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 Менә ниһаять җырны яздырып бетердек. Сәгать 11 тула, суббота. 11 тула уже. Ничә сәгать язарбыз аны? Без аны яздырдык. 3 сәгать. 3 сәгать буе яздырдык, эзләдек кирәкле вариант, кирәкле тавыш вариантын, кирәкле интонацияләрне таптык, яздырдык. Бардыңмы син? Ну, әзрәк бардым. Һәм кайтып Counter-Strike уйныйм. Шушылай итеп атна тәмамланып килә. Иртәгә без уже чыгарабыз видеоны. Ну, то есть бүген инде получается, сез аны карасагыз, димәк бүген воскресенье. Ә без инде башлап җибәрәбез яңа атнаны һәм инде икенче якшәмбе көнне, икенче воскресенье көнне икенче выпуск булачак. Анда инде шулай кызыклы бик әйберләр булачак. Анда мин барачакмын икенче киләсе атнада Дни татарской молодежига һәм тагын күп кенә чаралар булачак. Шуларны карарга онытмагыз дуслар. Ошо икән. 70 yigit arasından saylanmasın alay Tatar yigit yarata bile ay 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 Bizning arabızdan saylanmasın alay Tatar yigit yarata bile ay ay